1917 елдың инқилаб вакытында бұл Бинала башкорт өлкә хөкүмәте, өлкә шураһы башкорт автономиясын игълан итә һәм башкорт хөкүмәтен төзи. Бұл автономиялы Башкортстан бүгін дә әллә яшәп килә. Георгий Шайсадар Павич, Күренекле башкорт шәхесләре. 1929 елның 10 июлендә Орынбор башкортларының милли хәрәкәте ошо Карагандада булды. Ошонда башланды. Onun sayında съезд булды. Монда активный залда съезд үткәрдек. Хәзерге башкорт милли хәрәкәтене ошонда башланды инде. Мен өзім яшьрәк вакытта ошо башкорт хәрәкәтендә катнашкан кеше инде. 1929 елда 10 июньдә ошо Карагандада Орынбор башкортларының съездын үткәрдек. Ул съездда ошо башкорт оешмасы оештырылды инде. Мындан курултай булып кетти. Өлкә курултайы. Шулай итеп башкорт хәрәкәтен башлап җибәрүчеләрнең бере инде мин. Давыт Амангилдин була. Бүген шул тиклем матур көн үтте. Орынбор калаһындагы Караван һарайдың 175 еллыгына әзерлек башланды. Бүгенге Башкортстан егетләренә барыгына да зур рәхмәт. Орынбордан катнашканнарга барыгына рәхмәт. Казактарга, татарларга, башкортларга шул тиклем барыгының берләмлегенә, татулыгына без шул тиклем куандык бүген. Шулай һәр вакытта тату бердәм булып калайык. Барыгызга рәхмәт. Без клип көтеп калабыз. Һезгә егетләр барыгызга зур рәхмәт килгәнегезгә. Ahmetler. Bek şadbız. Ana şu halkımız yurtunda, izgi Bashkurt yurtu Karagandada Bashkortostan yigitleriмен aralaşıp faydalı işler başkarıldı. Şuna göre o işin elindelerini kütüp kalabız indi. Zor rahmet yigitler. Sağ olun, rahmet. Sağ olun.